надо в первую очередь преодолеть именно себя. Я бы хотел бы, чтобы этот путь, этот год вы в первую очередь не преодолели трудности, а преодолели именно себя. С преодолением себя вы многое можете осилить, многое пройдете. Хезмәт иткән вакыттагызда мөселман икәнлегегезне онытмыйча, үзегезнең бар белгән дугаларыгызны укып, җаныгызны һәм тәнегезне исән-сау саклап, яраткан әти-әниләрегезгә алып кайтырга тырышыгыз, насыйп булсын дип инде сезнең әти-әниләрегез дә дугаларын балалар өчен кылып торырлар. Чөнки инде Аллаһ Тәгалә әти-әнинең дугасын кабул итә балаларга кылган. Elbette her bir kişinin, her bir iratının o ilini saklağı izge bir buruşu. Мен şu izge buruşunu, sen yürekten anlap, matur ite balarda indi hizmet itip koytırgan nasip olsun idi. Менә беренче булып үзебезнең тугыз егетебез, үзебезнең дәүләтебезне сакларга, үзләренең хәрби бурычларын үтәргә, үзләренең намус эшен үтәргә, бүген инде ил сакларга китәләр. Мин инде беренчедән шушы егетләрне, Бөркеттә егетләрне үстергән әти-әниләргә олы рәхмәтемне җиткерәсем килә. Үзебезнең район җитәкчелеге исеменнән. Чыннан да алар бүгенге көндә илне сакларга лаеклар. Biz менә призывной комиссияда һәрберсе белән аерым сөйләшеп бардык. Алар бүгенге көндә үзләре теләп, чын күңелләреннән, мәҗбүри түгел, үзләре теләп менә шушы илне сакларга китәләр. Защищать себя, овладеть техникой, которая сейчас имеется в вооруженных силах Российской Федерации, здоровыми и сильными вернуться домой, к своим близким,